Планета буйлап коронавирус деген яман вирус зур адамнар белән алга атлый. Үткән җомга көнне район хакимиятендә районның оешма, учреждение, предприятие җитәкчеләре катнашлыгында узган оператив киңәшмәдә төп тема район территориясендә коронавирус инфекциясын кертүне һәм таратуны булдырма булды. Утырышны хакимият башлыгы Илдар Мустафин ачып һәм алып барды. Илдар Иршат улы илдә яман вирус таралуының статистикасына Русия Федерация президенты Владимир Путинның, республика башлыгы Ради Хабировның яңа коронавирус белән көрәшү буенча игълан ителгән указларына, районда вирус белән көрәшү буенча оператив штаб төзелүе һәм анда катнашучыларның исемлеген укып ишеттерде. По Уфе. Уфа целиком уже на самоизоляции граждан, которым за 65. Пожалуйста, вот эту категорию граждан тоже доведите, пожалуйста, информацию до родителей, до знакомых, до родственников, чтобы эта категория уже приступила к самоизоляции. Не нужно думать о том, что через неделю вот эта эпидемия кончится, и мы выйдем на работу, все будет хорошо. Нет. Будет продолжаться апрель, май, июнь. Возможно, пик пройдется на апрель-май еще. Киңәшмәдә район хакимиятенең муниципаль хезмәт, мәгълүмати аналитика һәм кадрлар эше буенча бүлек начальнигы Рамил Нуртинов, районда барган профилактика, дезинфекция чаралары, район үзәк дәваханәсенең баш табибы Разида Гатаулина, үзәк дәваханәсенең карантин чорында эш режимы, яман вируска каршы дәваханә бүлмәләренең медицина хезмәткәрләренең әзерлеге, чит илләрдән кайтучы райондашларыбыз белән эш алып баруы, полиция бүлеге начальнигы урынбасары Марат Зарипов бүлектә махсус эш төркеме төзелүе, Башкортстан Республикасы җитәкчелеге тарафыннан килгән барлык күрсәтмәләрне башкарып баруы, чит илләрдән кайтып карантинны бузган гражданнарга административ һәм җинаять эшләре төзеләчәген, Дәүләт санитария-эпидемиология күзәтчелеге үзәгенең әйдәүче белгече Елена Яхина 28 марттан башлап махсус эш төркеме объектлар буенча чыгып, актлар, протоколлар төзеләчәге турында чыгыш ясады. На сегодняшний день у нас из прибывших на самоизоляции находятся 44 человека. Кто-то выбывает, потому что 14 дней исполнилось, кто-то прибывает. И каждых вновь прибывших у нас обходит бригада из медицинских сестер, обученных для забора крови, для инструктажа и для сбора эпиданамнеза. На сегодняшний день у нас собрано 25 проб уже направлено, еще собрано 10, 3 отрицательно пришло, но у нас нету с клиническими проявлениями приехавших, поэтому, видимо, они откладываются, потому что проблемы еще с реактивами, они направляются прежде всего на тех, кто с клиническими проявлениями по республике. Профосмотры диспансеризации прекращены, сейчас страховые компании подключаются для того, чтобы всех предупреждать о том, что не надо приходить в поликлинику, но прием продолжается по обращениям по заболеваниям для необходимых обследований, естественно, экстренные неотложные вызовы, они как в поликлинике, так и на дому обслуживаются. И дети продолжают вакцинацию до распоряжения Роспотребнадзора, он еще не отменял. Осмотр детей первого года продолжается. Единственная диспансеризация детей-сирот переведена пока на сентябрь. И диспансеризация вообще детей пока прекращена. Сейчас в основном перестраиваются все на работу на дому. Терапевты. Задание поступило из Минздрава взять экспликацию всех помещений больницы, стационара и поликлиники, сделать 3 варианта развития событий: оптимальный, средней тяжести и тяжелый. И сделать маршрутизацию людей по всем корпусам, где не будут пересекаться здоровые и больные. Вплоть с рекомендациями флуоресцентной краской нанести полосы, по которым будут идти внутри городка люди. Мы сейчас психологически готовим медицинских работников к этому, с врачами, средним, младшим персоналом. Провели на этой неделе, успели инструктажи более подробные. И морально их готовим к тому, что если появится положительная проба коронавирусной инфекции, медицинская бригада, она полностью начинает жить и работать круглосуточно вместе с инфицированными пациентами 14 дней. После этого замещает ее другая бригада, а эта бригада не уходит домой, а уходит на изоляцию, там же у нас ЦРБ. 28 дней они должны быть готовы не общаться ни с родными, ни с детьми, ни с мужьями, женами. В общем, к этому мы сейчас свой коллектив готовим.
в таком режиме работать. Расписали эти бригады, врачи, медсестры пофамильно, и они будут друг друга замещать. Вот эта работа организационно каждый день, она усиливается и продолжается. Киңәшмәдә катнашучыларга ил башлыгының Русияләргә мөрәҗәгате, Илеш телевидениесының районда барган профилактика чаралары турында эшләнгән сюжетлары күрсәтелде. Гомумән алганда, 30 март мәгълүматларына ярашлы, Россиядә 1500 кеше коронавирус белән чирли. Соңгы тәүлек эчендә 270 кеше яман вирусны йоктырган. Шуларның 13-е балалар. 59 кеше сауыккан, 9 кеше үлгән. Башкортстанда 5 кешедә коронавирус чире ачыкланган. Илдә шул исәптән районда ял атнасы башланды. Әлеге чара куркыныч чирнең таралуын кисәтү өчен эшләнә. Шуңа күрә, хөрмәтле райондашлар, өйдә утырыйк. Сакланганны Ходай саклармын дигән. Үзебезне һәм якыннарыбызны саклыйк. Сәламәт булыйк. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.